Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Төркиягә 2 көнлек эшлекле сәфәрнең нәтиҗәләре. Яхшы фикерләр, булган эшләгәннәргә. Рөстәм Миннеханов Әнкарада кемнәр белән очраша, ниләр хакында килешәләр? Ради Гыймаев белеште. Татарстанда умарталарның күпләп үлүе дәвам итә. Безнең Чирмеша районында Безнең районда бар WhatsApp группасы. Әмма безнең чиктәш район бар, Нурлат районы, Аксубай районы, Новошминский районы бар бит. Мин аларда белмим нәрсә икән. Умартачыларның кайсы проблемалары әле дә шишелеш көтә? Бу хакта Алия Хайретдинова. Прививкага бөтен подъезд белән. Бик җайлы, бик рәхәт. Чыктыңда менә 2 минут. Вакцина ясау бригадалары ишек алларына чыкты. Аларның уңайлылыгын Чулпан Касымова күрде. Борынгы йолаларны яңартып. Бу элек Казанда булган, ләкин унутылган. Сабан туена бүләк җыю тантанасыннан Айгөл Бәдретдинова. Бүген Рөстәм Миннехановның Төркиягә эш сәфәре тәмамланды. Көннең 2нче яртысында ул президент Рәҗәп Тайип Эрдоган белән очрашты. Татарстан һәм Төркиянең сәүдә, икътисади һәм инвестицияләр өлкәсендә хезмәттәшлеге Россия белән Төркия мөнәсәбәтләрен ныгытуга этәргеч ясавын ассызыкладылар. Бу юнәлештә ике якның да элемтәләрне арттыруга игътибар итүе мөһим диалар. Төркия Татарстанның төп хезмәттәшләренең берсе. Узган ел товар әйләнеше 360 миллион доллардан арткан. Төркия компанияләре республикага 2 миллиард доллар инвестиция кертә. Төркия башлыгы президентның милли костюмына игътибар итте. Аның бик зәвыклы булуын әйтә. Хорошо выглядите, красиво. Рахмат. Рөстәм Миннеханов Төркиянең Бөек милли мәҗлесе рәисе Мустафа Шентоп белән очрашты. Парламентара хезмәттәшлекнең беренче беркетмәсенә 26 ел элек кул куелган була. Шуннан бирле актив хезмәттәшлек алып барыла. Мустафа Шентоп Төркия эшмәкәрләренең Татарстан белән кызыксынуы артты ди. Россиягә кертелгән инвестицияләрнең 4тән 1 өлеше нәкъ менә Татарстанга туры килә. Рөстәм Миннеханов Төркиягә 2 көнлек эш сәфәре белән барган иде. Кичә Истанбулда күп санлы очрашулар уздырды. Бүген Әнкарадагы графикада нәтиҗәле булып чыкты. Ул сәүдә, сәнәгать һәм технология министрлары белән очрашу, эшлекле даирә вәкилләре белән түгәрәк өстәл. Икътисади багланышларны ныгыту буенча сөйләшүләр алып барды. Добро пожаловать. Рөстәм Миннеханов Карба компаниясе заводына юл тота. Йөк автомобильләре, янгын сөндерү, коткару, ашыгыч ярдәм машиналары, шоссилар өчен җайламалар шушында җитештерелә. Аларны дөньяның 45 иленә җибәрәләр. Быелның мартында компания вәкилләре КАМАЗга да килгән иде. Хәзер КАМАЗ белгечләре Төркия хезмәттәшләреннән коммерцияле тәкъдимнәр көтә. Компания җитәкчелеге президентка Татарстан Төркия проектларын гамәлгә ашыруда шәхсән катнашуы, ярдәм күрсәтү өчен рәхмәтен җиткерде. Очрашу ахырында Карба һәм КАМАЗ арасында килешү имзалана. Сегодня отношения между нашими государствами, слава богу, очень позитивные. Когда у нас есть совместные интересы, мы и в области образования, в области культуры, в области спорта, в области здравоохранения, туризма, все это хорошо будет накладываться на эту базу. Хәзер Татарстанда 10 трек заводы уңышлы эшләй. Яңа проектлар булдыру турында сөйләшәләр. Республиканың нефть химиясе һәм автомобиль төзү оешмалары Төркиядә инвестиция проектларын тормышка ашыру мөмкинлеген өйрәнә. Бу хакта Төркия сәүдә министры Мәхмәт Муш белән фикер алыштылар. Узган атнада Татарстан делегациясын кабул иткән идем. Инвестициялар турында сүз барды. Просьба господин министр поддержать проект. Татарстан Төркия мөнәсәбәтләрен ныгытуда палата һәм сәүдә биржалары берлеге дә тәргәш бирә. Рөстәм Миннеханов оешманың президенты белән очрашты. Ziyaretiniz nasıl geçiyor? Как ваш визит? Төркиянең палата һәм сәүдә биржалары берлеге һәм Татарстанның сәүдә сәнәгать палатасы арасында уртак палата булдыру турында килештеләр. Ул ике як предприятиеләрнең берләшеп эшләвен күздә тота. Яхшы фикерләр, булган эшләгәннәргә Dünkü günümüz çok dolu, çok doygun ve çok enteresan oldu. Çok faydalı da. Hacmimiz 360 milyon dolar seviyesinde olsa da Türkiye'nin çok önemli üretici. Президент Төркиянең сәнәгать һәм технологиялар министры Мустафа Варанг белән дә очраша. Иннополис һәм Төркиядәге IT үзәк арасында хезмәттәшлек өчен мөмкинлекләр зур диләр. Төркиядә якын киләчәктә нефть химиясе һәм машина төзелеше буенча уртак проектлар булдырылыр дигән өмет бар.
Татарстанның мөмкинлекләре турында Рөстәм Миннеханов эшлекле даирә вәкилләре белән узган түгәрәк стель барышында сөйләде. К сожалению, наш товарооборот снизился, состав 360 миллиардов долларов США. Но я уверен, что пандемия, она, конечно, не кончилась, но мы надеемся, что работы, которые проводятся по вакцинации населения Турецкой Республики, нашей республики, они дадут некую стабильность и возможность более эффективно реализовать наши экономические возможности. Рөстәм Миннеханов республикада төрек проектлар белән кызыксыну зур ди һәм компанияларга һәр яклап ярдәм күрсәтергә әзер булуын белдерде. Радик Гыймаев, Марат Хөсәенов, Яңа Гасыр каналы, Төркия. Татарстан президенты катнашында Төркиядә хезмәттәшлек турында берничә килешү имзаланды. Иннополис икътисади зонасы һәм Төркиянең мәгълүмати технологияләр үзәне арасында меморандумга кул куялар. Шулай ук Татнефть һәм Төркиянең сәнәгать һәм технологияләр министрлыгы арасында химия сәнәгате өлкәсендә хезмәттәшлек турында меморандум имзалана. Рөстәм Миннеханов Төркиягә сәфәр нәтиҗәләрен уңай бәяли. 2 көннең эшлекле программасы күп санлы проектларга бай булды. Алар Россия һәм Төркия территориясендә тормышка ашырылачак ди президент. Тапшыруны дәвам итәбез. Бүген Татарстан югары суды Казанда яшәүче Эльвира Гариповага фатир бирү турында карар чыгарды. Алар озак еллар тузган йортта яшәгән. 2012 елда анда янгын чыга. Казан башкарма комитеты 2 балалы гаиләгә фатир бирми. Вахитов районы суды шәһәр хакимияте ягында булса, бүген югары суд Гарипованы яклап чыкты. Суд залыннан Руслан Хөснетдинов материалы. Бүген суд карары озак елларга сузылган эшкә нокта булып яңгырый. Гәрчә хәзер Эльвира Гарипова өчен ул яңа тормыш башлануын аңлатса да, бүген югары суд Вахитов районы суды карарын кире какты һәм гаилә фатир ала алачак. Я, конечно, довольна. Я не ожидала это. Мин гаделлек эзләп аңа ирешә алганыма бик шат. Шактый дулкынланырга туры килде. Шундый карар чыгарганнарына сөенеп бит алмыйм. Дело сложное действительно. Бу чыннан да катлаулы эш. Юридик документларны шактый актарырга туры килде. Татарстан югары суда үзенең социаль юнәлештә эшләвен күрсәтте. Гади кешеләрнең хукукын яклавын раслады. Исегезгә төшерәбез, Казанның Жилгородок Мосотряд 3 бистәсендәге 10-нчы йортта 2012 елда янгын чыга. Бина муниципалитет балансында була. 1 елдан соң Казан башкарма комитеты йортны авария хәлендә һәм яшәү өчен яраксыз дип таба һәм кешеләрне моннан күчерү турында карар кабул итә. Әлеге документ халык кулында булса да, торак бирелми. Башкарма комитет моны йорт янгыннан соң авария хәлендә дип танылу белән бәйләп аңлата. Хәлбуки әлеге бистәдәге 70-нчы елларда төзелгән шундый ук 10 бинада яшәүчеләр күчерелгән булсалар да. Комиссии признан дом непригодным и аварийным. Ни өчен Гариповларның кулларында документлар булуына карамастан алар фатир алмый. Бүген дә башкарма комитеттан килгән вәкил йортны авария хәлендә тану өчен нинди нормативларга таянып эш итүен аңлата алмады. Безнең сорауларга җавап бирүендә кирәк дип тапмады. Пресс-служба я комментарий даю. Казан башкарма комитеты Татарстан югары суды карарына 3 ай эчендә шикаят бирә ала. Самара судына кадәр барып җитәрләрме? Анысын вакыт күрсәтәчәк. Руслан Хөснетдинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда бал кортларының күпләп үлүе теркәлә. Республиканың 5 районы зыян күргән. Барлыгы чираклар да басуларны агу белән эшкәрткәннән соң килеп чыга диләр. Умартачылар исә 2019 ел фаҗигасы кабатланыр дип борчыла. Ул вакытта рәсми мәгълүматлар буенча 3500 умарта үлә. Умартачылар җәмгыяте 20 мең ди. 2 ел эчендә аяныч хәлләргә юл куймау буенча зур эш башкарылды, әмма бал кортлары һаман да үлә. Сәбәп нидә? Алия Хайретдинова репортажында. Пестрицы позавчера прошли по травы, тоже 90 пчелосемей, одного пчеловода погибло. Хәмминди аяныч хәлләр көннән көн арта. Республиканың Орша, Мөслим, Тәтеш, Питрәш, Буа районнары умартачылары шаң суга. Кортлары оялары белән үлә. Бу балда, Кремдә юк дигән сүз. Басуларны бер районда эшкәртеп, күршеләрдә умарта үлү очраклары да теркәлгән. Безнең районда бар WhatsApp группасы, әмма безнең чиктәш район бар, Нурлат районы, Аксубай районы, Новошминский районы бар бит. Мин аларда билмим нәрсә икән. Авыллар бит янәшә тора 2-3 километр. Умартачылар 2 ел элек булган фаҗига кабатланыр дип борчыла. Ул чакта кырларны агу белән эшкәртү сәбәпле республика буенча 3500 корт оясы юкка чыга. Бу рәсми саннар. Татарстан умартачылары җәмгыяте мәгълүматларына караганда 20 меңнән артып киткән. Эш шунда ки умартачылар бал кортларына паспорт алмый, яисә аларның санын киметә. Бу әле кичә генә ясында менә монда үлгән аны. Алда көннәке. Нурулла Закировның 35 умартасы үлә. Берсенә дә паспорты булмый, унысы авыл советы хуҗалыгы кенәгәсендә исәптә тора. Зыян 700 мең сумлап ди умартачы, әмма югалтуларын кире кайтару шикле. Аларның паспорт пасеклары да юк, алар сельсоветта да язылмаган хозяйственный книгаларында.
Менә шу проблема. Умарта паспортларын 2019 елгы фаҗигадан соң гамәлгә кертәләр, шул рәвешле баллы керемне иминиятләштерәләр. Паспортта син күрсәтәсең, син күп умартаң бар, ширләмәләр умарта бар, аннары инде нинди балл синең, ул беренче чиратта үзеңә дә файда, чөнки алай-булай беренди хәл булса, кортларың үсә, үзеңнең хукукларыңны яклый аласың. Тагын бер проблема: Татарстанда рәсми лаборатория юк. Бал кортлары күпләп үлү очрагы теркәлә икән, биоматериал Башкортстанга яки Алтай краена җибәрелә. Әлбәттә, умартачылар мондый чыгымнарга әзер түгел. Бәйгесекендә үлгән умарталарны, әбит кырлардан алган менә бу яшел массаларны җибәрергә кирәк, каядыр лабораториягә тикшерергә. Монда нинди препаратлар кулланган икән һәм менә бу теге взаимосвязь булдырга. Бу көннәрдә умартачылык турында федераль закон гамәлгә керә. Шул рәвешле агрономнар һәм умартачылар арасындагы мөнәсәбәтләрне ачыкларга телиләр. Мәсәлән, басуларны агу белән эшкәрткәндә умарталык 7 чакрым ераклыкта булырга тиеш. Кырдагы эшләр турында хәбәрне дә 3 көн алдан тарату зарур. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Урлауга уен итеп карыйлар. Бөтен ил буенча яшүсмерләр автомобиль тәгәрмәчләренә һава тутыра торган җайланманың калпакларын сүтеп йөри башлаган. Бу социаль челтәрдә барлыкка килгән яңа криминаль юнәлеш дип белгечләр. Янәсе яшүсмерләр күбрәк лайк җыйм дип шундый детальләрне солдыраны видеога төшерә һәм TikTokка куя. Мондый хәлләр интернетсыз 90-нчы еллар башында да булган. Ни өчен ул яңадан кабатлана һәм ул нәрсәгә китергә мөмкин? Илдар Сафиуллин сорауга җавап эзләде. TikToktагы яңа күренеш автомобиль хуҗалары өчен баш бәләсенә әверелде. Лайк куйсыннар, караучылар саны күп булсын өчен үсмерләр машина тәгәрмәчләреннән колпакларны сүтеп йөри. На передних колесах у меня стоял колпачок брендированный с логотипом машины, а на заднем стоял обычный, без логотипа. И его не сняли. Никита Никитин автомобилендә 3 тәгәрмәчтәге тын кертә торган индикатор колпагын сүтеп алганнар. Стоимость небольшая, то есть бәясе кыйммәт түгел, берсе 100-150 сум тора. Тик алар машиналардан миллионлаган колпакларны солдыра. Бу бит күпме кеше зыян күрә дигән сүз. Казанда төшелгән видеодан күренгәнчә, бер машина хуҗасы угырларның эзенә төшкән. Давай, покажи. Говорит, что продают их по 20 рублей, делают бизнес. С этой машины тоже снял. Шиномонтажларда яшүсмерләрдән мондый колпакларны сатып алмыйбыз диләр. Механиклар сүзенә караганда, бу детальгә кытлык юк. То, что будет загрязняться. Тәгәрмәчләрдән колпакларны сүтеп алу техникага зыян китерми, куркыныч әйбер түгел. Бартый һава кертә торган тишеккә пычрак тулырга мөмкин. Аннан соң аны сүтеп булмый. Тагын шуны истә торырга кирәк. Була бу кырын эш вакытында тотылса, аңа карата гариза язарга мөмкиннәр. Димәк, әтиян исен чакыртачаклар. Балык булмаганнар белән эшләү бүлеге җәлеп ителәчәк. В ряд отдел полиции поступили заявления о снятии. Полиция бүлекләренә гариза тапшыручылар инде бар. Әлеге очраклар буенча тикшерү бара. Нәтиҗәдә тиешле чаралар күреләчәк. Әлбәттә, балачак ул һәр нәрсәгә кызык һәм күңелле итеп карый торган чир. Ләкин ничек кенә булмасын, әлеге мәсьәләдә ата-аналарга үзләренең балаларына карата аңлату, тәрбия эшләре үткәрсәләр, һич кенә дә зыянга булмаска тиеш. Психолог Султания Гатауллина яшьләрнең бу адымын аерылып торырга теләүләр белән бәйләп аңлата. Ата-аналарга балаларның телефонда ниләр каравын игътибарда тотарга киңәш итә. Бала нәрсә күрде, шуны эшли. Ул аны фильтрламый. Чөнки әле баланың психикасы формалашмаган. Баланың менә ул баш миенең ул зонасы дип әйтик инде без 21 яшькә генә формалаша. Шуның өчен әти-әни иң беренче балага телефон биргәндә иң беренче уйларга тиеш. Нәрсәгә иретә, нинди файда ала минем балам? Үзеңне күрсәтәсең килсә, башкаларга зыян китерми торган яхшы юллар да бар ди белгеч. Әлбәттә, социаль челтәрдә бу күренеш булыр да туктар. Кызык эзләп полиция бүлегенә эләгү биографиядә кара тап булып калырга мөмкин. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Коронавируска каршы вакцинаны Казан ишегалларында да ясарга була. Башкаланың 16-нчы хастаханәсе подъездың белән прививка ясат дигән акция башлап җибәрде. Күчмә бригадалар ишегалларында иртәнге 9-дан 12-гә кадәр эшли. Шунысы үзенчәлекле, һәр участокның үз табибы килә. Бу кешеләрдә ышаныч уята диләр. Үз йортың янында прививка кадатуның уңайлыкларын Чулпан Касыймов да күреп кайтты. Тамара Яковлева прививканы сіңлесе коронавирус белән авырганнан соң ясатырга була. Олы яшында вирус яктырасым килми, әсер хәүханәгә барырга аякларым авыртады. Күчмә бригаданың ишек алдына киләсен белгәч, бар эшен ташлап чыга. Бик җайлы, бик рәхәт. Чыктың да менә 2 минут монда килеп җиттең, чираты да юк. Ни язылырга кирәк түгел на самой вакцинация. Ковидом болели, переболели? Нет. Галина Сенцова да вакцинаны ишек алдында ясауларын ишеткәч, атлап түгел йөгереп чыктым ди. Не хочу болеть.
Ауырыйсым келмей, ширлесең дә вакцина ясаткач җиңелрәк үтәдиләр бит. Көн сайын әллә нинди штамнар барлыкка килү турында сөйлиләр. Вакцинаны ишек алдында ясау фикерен 16-нчы шәһәр хастаханәсе хезмәткәрләре тәкъдим итә. Алар һәр көнне үз участокларына караган йортлар янына чыгып, теләүчеләргә прививка сала. Кешеләргә ышанычлырак булсын өчен һәр участокның үз табибы килә. Бригадада 2 кеше. Башта табиб пациентларның сәламәтлеген тикшерә, вакцина махсус җиһазландырылган ашыгыч ярдәм машинасында ясала. Территория бик зур, шуңа күрә 29 участок, шуңа күрә инде һәр 29 участокка да шулай чыгып өлкән пациентларны прививкага чакырабыз. Вакцина ясау бригадалары һәр ишек алдында 2 шәр көн тора. Ял көннәренә башка иртәнге 9-дан 12-гә кадәр. Бер көн алдан алар үзләренең киләселәрен белдереп, һәр подъездга менә шушындый игъланнар элә. Бу 2 көндә күчмә бригада декабристлар урамы 115-нче йорт янында булды. Иртәгә һәм дүшәмбе көнне 2-нче көньяк көнбатыш урамы 34-нче йорт яны ишек алдында эшләячәк. Аларның графигын сырхауханәгә шалтыратып белешергә була. Шулпан Касымова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Питрәчнең Үзәк район хастаханәсенә Чайка лагереннән 6 баланы алып киләләр. Сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматы буенча, алар үзләрен исергән кеше кебек тота. Беренчел мәгълүмат буенча, укучылар антисептик сыйкча эчеп агуланган. Хәзер аларның хәле канәгатьләнерлек дип бәяләнә. Хукук саклау органнарында хәбәр итүләренчә, балалар районындагы Чайка лагерендә ял иткән һәм кулларны эшкәртү өчен кулланыла торган сыйкчаны эчеп карга булалар. Аларның үз-үзен тотышы үзгәрүен хезмәткәрләр күреп ала һәм ашыгыч ярдәм чакырта. Питрәч район үзәк хастаханәсенә 6 бала китерелде. Хәзерге вакытта аларның халаты нормалештерелгән, сәламәтлекләренә зыян китерелмәгән. Республиканың яшьләр эшләре министры Дамир Фаттахов Анапада ял итүче 175-нче гимназия укучылары белән очрашты. Ул аларның яшәү шартлары белән таныша, тәрбиячеләр белән аралаша. 231 бала Кара диңгез буена 14 июньдә киткән иде. Җәй дәвамында бу гимназиядән диңгезгә 600 укучы барачак, алар 3 сменага бүленеп ял итә. Юлламалар өчен акчаны Кызыл Хач оешмасы җыйды. Бу Россия президенты икләмәсе иде. Әлеге мәсьәләне Татарстан президенты шәхси контролендә тота. Хорошие условия. Шартлар яхшы ашату әйбәт, ашхана хезмәткәрләре белән дә аралаштык. Балалар яхшы туклана, өстәмә дә сырайлар ди аш-су осталары. Санитар таләпләр үтәлә, башка төбәкләрдән дә балалар күп. Алар белән дустана мөнәсәбәтләр урнашкан. Без ялның ничек оештырылуын күзәтеп торачакбыз. Идел елгасы буйлап сәяхәт итү Идел буе федераль округы өчен иң мөһим туристлык юнәлешләренең берсе булырга мөмкин. Әлегә моңа теплоходларның бик нык тузган булуы комачаулый. Бүген бу турыда Идел буе төбәкләренең закон чыгаручылар берлегендә сөйләштеләр. Утырыш Оренбург өлкәсендә узды. Анда 14 төбәкнең парламент башлыклары катнашты. Татарстаннан Фәрит Мөхәммәтшин иде. Киңәшмәне Россия президентының Идел буе округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров үткәрде. Шулай ук милли сәясәтне гамәлгә ашыру турында да фикер алыштылар. Фәрит Мөхәммәтшин бу өлкәдә Татарстан халыклар ассамблеясе эшчәнлеген мисал итеп китерде. Парламент башлыгы бу тәҗрибәне башка төбәкләрдә дә кулланырга тәкъдим итте. Россия Халыклар Ассамблеясына дәүләт статусы биреләчәк. Бу хакта бүген Татар федераль милли мәдәни мөхтәрият советы рәисе Илдар Гыйлметдинов белдерде. Статусы үзгәргәч, ассамблеяга дәүләт тарафыннан ярдәм тагында күбрәк биреләчәк. Моннан тыш, Россия төбәкләрендә аның филиаллары ачылачак. Хәзер Татарстанда ассамблея актив эшли. Күпчелек районнарда халыклар дуслыгы йортлары бар. Алар кешеләр белән даими элемтәдә. Халык санын алыр алдыннан милләттәшләр арасындагы элемтәләр тагында ныгырга тиеш ди Илдар Гыйлметдинов. Ул бит нәрсәгә кирәк? Нишлә без сез үзегезнең татар икәнлегегезне күрсәтергә? Ул федераль үзәккә дә, ул Татарстанга да кирәк. Безнең программаларыбызны барлаган вакытта киләчәктә белергә, ничек итеп регионнарга нинди күләмдә ярдәм күрсәтергә, күпме күләмдә әсбаплар бирергә, ничек итеп җирле шушы региональ власть белән аралашырга, аларга нинди таләпләр куярга кайбер очракта. Бүген Казанның тимер юл вокзалында үзенчәлекле поезд килде. Ул 17 вагоннан тора. Һәрберсенә Совет һәм Россия армиясе тарихы белән бәйле экспонатлар урнаштырылган. Күчмә күргәзмәдә хәрби техника, сугыш чырайларын күрергә мөмкин. Монда коронавирус белән көрәшкә багышланган вагон да бар. Чөнки оештыручылар әлеге авыруны хәзерге чор дошманы дип саный. Мондый поездның максаты нидә һәм ул кая юл алды? Моны Илгиша күрсиләр. 17 вагоннан торган күчмә күргәзмә апрельдә елга кузгалган. Поезд Мәскәүдән Владивостокка кадәр бөтен ил буйлап сәфәр кыла. Бүген ул Казанда. Он действительно значим и важен для каждого. Бу күргәзмәне бик әһәмиятле дип атар идем, чөнки мондый чаралар армиянең абруен күтәрә. Һәр вагонның үз темасы, мәсәлән, менә монсы Бөек Ватан сугышына багышланган җиңү байрагы, медальләр, сугыш чырай берләре. Фотосурәтләр дә җанлана. Телефондагы махсус кушымта гына кирәк.
бик матур. Ошады. Бөтенесе актуальный тема и балаларга для воспитания бик әйбәт. Чираттагы вагон кешелекнең соңгы вакыттагы төп дошманы коронавируска багышланган. Биредә барысы да кызыл зонадагы кебек. Табиблар махсус костюмда пациент ИВЛга тоташтырылган, палатага беркемне дә кертмиләр. Бик файдалы дип беләм бу поездны, шундый бөтен Россия аша йөрүе. 17 вагонның өчесе менә шундый ачык итеп эшләнгән. Һәм аларда хәрби техника тәкъдим ителә. Мәсәлән, Набутан коалиция дип атала. Ул чагыштырмача яңа 2013 елдан җитештерелә. Һәм үзенең дошманын 70 чакрым ераклыктан ук юк итә ала. Гомумән алганда поездның сәфәре 64 көн дәвам итәчәк. 51 шәһәрдә тукталалар. Дата была 80 лет. Бу көннәрдә Бөек Ватан сугышы башланганга 80 ел тулды. Мондый акцияләр яшь буынны тәрбияләүдә зур роль уйный. Үзенчәлекле поезд 27 июнь көнне Мәскәүгә кире әйләнеп кайтачак, ә Казаннан состав Саранск шәһәренә юл тотты. Илгиз Шәкүров белән Дил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Казан Сабан туена әзерләнә. Ул шимбә көнне узачак. Бүген башкала урамнарын җыр моңга күмеп, җигүле атларга утырып бәйрәмгә бүләк җыйдылар. Нәкъ авылдагыча йоласын туры китерәләр. Чарага республика шәһәр җитәкчелеге оешмалар кушылды. Кыйммәтле телефон, велосипедка хәдәр бүләк итүчеләр дә бар иде. Ничек татар халкының борынгы йоласы Казан урамнарында күп милләтле бәйрәм тантанасына әверелде. Алдагы репортажда. Казан үзәгендә милли биюләр, уеннар Кремль урамы буйлап җигелгән ат җилдерә. Беренче тукталыш Сөембикә манарасы янында. Монда президент ярдәмчесе Рөстәм Миңнехановтан Сабан туйга бүләк 3 телефон тапшырды. Рөстәм Миңнеханов аларны үз акчасына алган өр-яңа заманча телефоннарны Сабан туй көнне ярышларда җиңгән балаларга бүләк итәчәкләр. Риза булып кабул итеп алыгыз, пожалуйста. Риза булып кабул алыгыз. Шушы бүләкне котлап, бер биеп алыйк әле. Борынгыдан Сабан туе чәчү һәм җир эшкәртүчеләренә бәйле булса да, аны шәһәрләребездә дә гомер-гөбергә зурлап бәйрәм иткәннәр. Менә Сабан туена бүләк җыю йоласын исә бераз онытып торганнар иде. Әмма соңгы 3 елда яңарта башладылар. Халыкка да бу бик ошый булса кирәк. Шулай бит? Әйе, әлбәттә. Урамда йөрүчеләр, туристлар безгә бик кызыгып карыйлар. Аларга бик кызык, безгә дә бик күңелле. Безне фотога, видеога төшерәләр. Бу элек Казанда булган. Ләкин онытылган. 2нче елга мин уйлыйм, бөтен районнарда, Казанның бөтен почмагында да шушылай иттереп бүләк җыеп йөрербез дип уйлыйм. Бик охшады. Беренче тапкыр күрдек бу. Без Шалладан килгән идек, Кулшәрифне күрергә дип. Вообще очень понравилось. Молодцы. Ребята прям выложились, несмотря на такую жару. Молодцы. Очень здорово. Кадерле бүләкләрне бүген дистәләгән оешма шул исәптән Казан мэриясе һәм туризм комитеты да тапшырды. Опера һәм балет театры каршында исә чын Сабан туй бәйрәмен оештырдылар. Күңелле уеннар уйнаттылар. Моннан аерым җигелгән ат кузгалды. Бүләкләр җыюга дәүләт советы һәм республика хөкүмәте вәкилләре, мәдәният министры кушыла. Истәлекле сувенирлар, картиналар, сөлгеләр, шамаилләр, хәтта савыт-саба бүләк итәләр. Подарки тем, кто победит, примет участие в Сабан туе. А дарить подарки, делать подарки, это вдвойне приятно. Фарид Харилович Мухаммедович вручение тәсіп келеді, аман есімнен бүләк. Казан үзәгендәге кунакханәдән велосипед алып чыктылар. Һәр бүләк бирүчене җырлаталар, биетәләр. Бүләк биргәч обязательно биергә кирәк! Халыклар бердәмлеге елында татар халык йоласы күп милләтле бәйрәмгә әверелде. Менә грузиннар да Сабан туена бүләк тапшырды. Ә безнең татар егетләре җавап итеп грузинча биеп күрсәтте. Казанда җигелгән атлар бүген Кремль опера һәм балет театры, Петербург урамы һәм Иске татар бистәсеннән барлыгы 4 ноктадан кузгалды. Елдан-ел чарада катнашучылар саны арта ди оештыручылар. Хотели күбрәк килергә, без әйтик ярамый, потому что все-таки Роспотребнадзор, Алла бирсә, на следующий год Алла бирсә күбрәк була инде. Поэтому бөтен халыкка рәхмәт дигән. Мин уйлыйм, бүгенге җыелган бүләкләр үзенең геройларын табыр Сабан туй мәйданында. Бүләк җыю тантанасы Камал театры янында Зәңгәр шәл спектакленнән үзек күрсәтү белән тәмамланды. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Александр Вольнов, Яңа гасыр каналы. Безнең канал Сабан туе бәйрәме уңайыннан 5 көн 5 бүләк дип аталган акция уздыра. Ул Татарстан Яңа гасыр каналының Instagram шилтәрендә бара. Көн саен истәлекле бүләк итү мөмкинлеге бар. Төп бүләк Сабан туй батырларына гына бирелүче тәке. Аны Instagram шилтәрендә көрәшеп алырга мөмкин булачак. Мондый бүләк уйнату безнең каналның традициясенә әйләнде. Тәке өчен конкурсның шартлары иртәгә ТНВ каналының Instagram битендә урнаштырылачак. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Ознакайда алмашынучан болытлы һава, 32 градус жылы. Жылы атмосфера фронты һава массаларына тәэсир итү сәбәпле республикабызда антициклон тәэсире көчле. Кайбер районнарда яшен вакытында көчле җил көтелә. Урыны белән боз явачак. Төньяк-көнчыгышта һава шартлары үзгәрми диярлек. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензеләйста иртән аяз, ә кичкә көн болытлы. Югары температура тәэсирендә урманнарда янгын чыгу куркынычы зур. Табигать кучагында мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр юк диярлек. Җил төньяк-көнбатыштан уртача тизлектә исә, урыны белән көчәя. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аз болытлы һава саклана. Көндез температура 36 градуска җитә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта эссе, коры һәм явым-төшемнәрсез. Бу көннәрдә кояшның ультрафиолет индексы югары кояш нурларыннан сакланырга киңәш итә белгечләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла форматындагы фатирлар 3 миллион 950 меңнән башлап. Ашыгы чөнки квартирлар 15тән азрак калган. Белешмәләр өчен телефон 556 59. Тракомплексның сайты jk.unicom.ru. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jk.unicom.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Скидка 50% на прием флеболога с УЗИ обеих ног. Клиника «Варикоза нет» на Достоевского. Варикозны тиз арада авыртусыз һәм операциясыз дәвалау. Варикоза нет лазерлы хирургия клиникасы Казан шәһәре Достоевский урамы 40-нчы йорт. Казанда алмашынучан болытлы һава көтелә, 36 градуска кадәр жылы. Төньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дамлылыгы 46%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.